Вот. Александр Дурманов тормыш иптәше Татьяна ханым белән умарталары арасында кайнаша, уңышны барлыйлар. Хәзер алар өчен кызу урак исте бала йөртүчере. Дурмановлар Яңа Пәлшикәү авылында яши, ихаталарыннан ерак түгел умарталары бар. Искиткеч гүзәл табигатьле, мал туарын, кош-кортын үстерергә барлык шарты булган җирлек бу. Раевни-то вот нынче тоже прививались сюда у меня. Гаилә башлыгы Александр дәдәйнең умартачылык белән мавыгуы кичкенәдән килә. Әтисе дә тәҗрибәле умартачы була. Бары 2 ядан башланган кәсеп Дурмановлар өчен җан тынычлыгы бирүче шөгыльгә әверелә. Меня уже с 5 лет папа брал со мной дымарить. И вот с этих лет я уже и матки быстрее вижу, глаза острые были. Он говорит, когда весной на чистый улей перегоняли, в общем, вот. И он говорит, гляди, матку увидишь, говори мне. Бал кортлары үз иткән югә чәчәкләрен язгы кырау сукты. Алма, шие, карлыган да булмады. Бал уңышында бу аеруча сизелә ди умартачы. Быелгы балның да үткән ел белән чагыштырганда мактанырлык булмавын яшерми ул. Деревья плодовые, там смородина тоже нынче поменьше была, как раз она цвела, морозы были тоже. Яблони, вишни, сливы, ничего нету нынче у нас здесь. Вот такой год тяжелый. Видите, она не полностью бывает нынче. Когда вот медоотбор сильный, вот это все забрушено бывает. Рамнардагы кәрәзләр бал белән тулып мишәтләнгән. Умартачы ел буе тир түккән хезмәтенең җимешен җыя. Так крутим, сначала не торопясь. Кайчандыр умартада игешләп торган Яңа Пәлшикәүдә хәзер тынлык хакимлек итә. Киләсе көннәрдә дә кечкенә авылның зурайып, яшьләр бала-чага белән тулы урамнар булуын бик тели карт. Нынче ягод много было тут. Так что природа у нас отличная. Приезжайте, стройтесь и возрождать давайте будем, чтобы у нас тут и молодые. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.